Исәнмесез, хөрмәтле укучылар? Татарча онлайн мәктәптә чираттагы физика дәресләренә рәхим итегез. Без сезнең белән сөйләшәбез җисемнәрнең үзара тәэсир итешү турында, көчләр турында һәм көчләрнең төрләре турында. Һәм менә сезгә беренче бирем. Китерелгән рәсемдә ике команда үзара көч сынаша. Биредә нинди көчләр барлыгын тасвирлап бирегез. Бу биремгә җавапларны таба алгансыздар дип уйлыйм. Иң беренче чиратта әлбәттә күзгә ташлана. Монда эластиклык көче, ягъни кешеләрнең тәэсир итү нәтиҗәсендә безнең канат сузыла һәм ул инде үзенең башлангыч халәтенә кайтырга тырыша. Бу безнең эластиклык көче һәм ул Гук законы дип тә әйттек. Моннан тыш кешеләрнең аяклары җиргә терәлгән һәм анда барлыкка килә ышкылу көче. Шул ук вакытта һәрбер кеше җиргә басып тора һәм бу инде күрсәтә безнең аларның авырлык көченә ия булуын. Чираттагы бирем ни өчен җисем тигез хәрәкәт иткәндә динамометр ярдәмендә табылган бу җисемгә тәэсир итүче көч ышкылу көченә тигез. Миңа калса берникадәр катлаулырак да сорау, бәлки бөтен кеше дә бу сорауга җавапны таба алмагандыр да, әйдәгез бергәләп бу хәлне тикшереп карыйк. Башлангыч хәлдә, мәсәлән, безнең җисем тик тора ди, һәм җисем белән өслек арасында ышкылу көче бар. Һәм без бу җисемгә җайлап кына тәэсиребезне арттырып карыйк. Безнең тәэсиргә карамастан, җисем башта тик торуын дәвам итер. Ләкин безнең көч арту белән җайлап инде җисем хәрәкәт итә башлый. Һәм менә шушы җисем хәрәкәт итә башлаган дәвер инде безнең тәэсир ышкылу көченә тигезләшкән дигәнне аңлата. Шуңа күрә, әгәр дә җисем өслек буенча тигез хәрәкәт итә икән, динамометр күрсәткән безнең шушы җисемгә булган тәэсир ул инде ышкылу көченә тигез. Киләсе бирем ышкылу көче нинди очракларда файда китерә, ә нинди очракларда ул зыянлы. Ышкылу көчен арттыру һәм киметү өчен нинди ысуллар бар? Бу биремгә дә җавапларны таба алгансыздар дип уйлыйм. Әлбәттә, урам буенча атлап барганда, таулар буенча хәрәкәт иткәндә ышкылу көче безгә нык ярдәм итә. Шул исәптән хәтта техникада да кайбер детальләр бер-берсенә бирегеп хәрәкәт итәргә тиеш булса, алар бер-берсеннән таеп шуып китмәсен өчен аларны тешле-тешле итеп ясыйлар. Ягъни бу очракта да ышкылу көче безгә файдага. Ләкин инде ышкылу көченең тәэсире безнең хәрәкәтебезгә комачау итә икән, бу очракта ул безгә каршы эшли дигән сүз. Ышкылу көчен киметергә кирәк булганда без өслекләрне шомартырга тырышабыз, төрле майлар кулланабыз. Ә инде ышкылу көчен арттырга кирәк булса, без киресенчә өслекләрне кытыршы итәбез һәм җисемнәрнең бер-берсенә зуррак көч белән ырынуын тәэмин итәбез. Киләсе бирем кеше җиргә парашют белән тигез хәрәкәт итеп төшә. Кешенең парашюты белән бергә авырлыгы 700 ньютон. Һаваның каршылык көче ничәгә тигез? Бу биремгә дә җавапны таба алгансыздар дип уйлыйм. Әйе, һаваның каршылык көче кешенең авырлык көченә тигез. Шушы көчләр үзара тигезләнеш хәлендә булганга күрә, кеше кисәк кенә җиргә дә төшеп китми, һавада да эленеп калмый, ә даими тизлек белән төшә бара. Киләсе бирем җисемгә F1 10 ньютон, F2 2 ньютон һәм F3 8 ньютон көчләре тәэсир итә. Аларның бердәй тәэсир итүчесе ничәгә тигез? Бу көч кайсы якка юнәлгән булыр?
Рәсемдән сез күрә аласыз, беренче һәм икенче көчләр алар бер юнәлештә, ягъни 10 һәм 2 ньютонлы көчләр алар үзара кушыла, килеп чыга 12 ньютон. Ләкин 8 ньютонлы көч аларга капма-каршы юнәлештә. Нәтиҗәдә җисемгә тәэсир итүче көч 8 ньютон килеп чыга һәм ул инде безнең сул якка юнәлгән. Киләсе бирем җисемгә 1,75 ньютон көч куйганнар. Нәтиҗәдә динамометрның пружинасы 3,5 см-га озынайган. Әлеге пружинаның катылык коэффициенты нинди? Бу мәсьәләне дә шиша алгансыздыр дип өметләнәм. Моның өчен без Гук законыннан файдаланабыз. F тигез була җисемнең катылык коэффициенты тапкырланган җисемнең озынаюы. Бу очракта 1,175 тигез була K тапкырланган 3,5 см. Сантиметрларны метрларга әйләндерәбез, димәк K тапкырланган 0,1035 метр. Шушы тигезләмәдән инде без K коэффициентын исәпләп табабыз һәм ул килеп чыга 50 ньютон бүленгән метр. Шулай да, хөрмәтле укучылар, соңгы дәресләрдә без сезнең белән өйрәндек табигатьтә булган җисемнәрнең үзара тәэсир итешүен, карап үттек табигатьтә нинди көчләр баруын һәм әлеге көчләрне без ничек исәпләп табабыз икәнен. Киләсе дәресләрдә без физика фәнен өйрәнүне дәвам итәрбез. Бүгенгә исә безнең инде чираттагы дәресебез дә ахырына якынлашты. Безнең белән бергә булганыгыз өчен, дәресләребезне караганыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр исән-сау булыгыз.